Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте «Вагаз» телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-Сызыкча-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вагаз телевизион ачык конкурсын дәвам итәбез. Анда 15 яше тулган һәркем катнаша ала. Бүген намаз фазиләтләренә багышланган вагазын исламны кабул итүнең 1000 еллыгы исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе шәкерте Ибраһим Шәймәрданов сөйли. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Вассалату вассаламу аля саййидина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Мөхтәрәм мөселман дин кардәшләрем. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръани Кәримдә әйтә: Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Хафизу аля ас-салавати вас-салатил вуста ва куму лиллаһи қанитин. Әй мөминнәр, намазларыгызга сак булыгыз. Ягъни 5 вакыт намазны көтеп алып, үз вакытында укыгыз. Хусусан икенде намазга игътибар бирегез. Намазларыгызны хушулук, ягъни түбәнчелек белән укыгыз. Бу аяттан аңлашылганча, җәмәгател муслимин, үзләребезнең өйләребезне, малларыбызны саклаган шикелле, намазларыбызны да шулай ук сакларга кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бер хадистә намаз диннең терәге. Намаз кылмаган кеше динне җимерүче дип әйтте. Нигезсез йорт була алмаган кебек, намазсыз мөселманлык та була алмый. Әмма намазга вакытыбыз юк дип әйтсәк, бу шын мөселманлык була алмый. Әмма Аллаһ субханаһу ва тааля Куръанда әйтә: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Мин кешеләрне дә, җиннәрне дә фақат миңа гыйбадат кылсыннар өчен яраттым, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә. Димәк, җәмәгател муслимин, безнең шушы дөньяда төп максатыбыз ул Аллаһка гыйбадат кылырга. Дөнья ул килә дә китә. Әмма безнең гыйбадатлар, безнең изге гамәлләр һич шиксез кала. Һәм шушы гыйбадатларның иң олысы Суила Нәби саллаллаху алейхи ва саллям. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямнан сорадылар: "Айюл амалил афдал?" Нинди иң изге, иң фазилатлы гамәл? Кала: "Ас-салату аля вактиха." Ул әйтте: үз вакытында укылган намаз. Теләсәң нинди вакытта түгел, әмма үз вакытында укылган намаз иң фазилатлы гамәл. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'anda ayta: "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Үзеңә үлем килгәнчегә хәтле Раббыңа гыйбадат кыл. Шир килсә дә, авырлыклар килсә дә, хәлебез начар булса да, намаз ул һәр вакыт безнең истебездә. Һәр вакыт безнең истебездә һәм һәр вакыт истебездән төшми, фақат үлем килгәннән соң гына. Фақат үлем килгәннән соң гына безнең истебездән төшә. Һәм бер әйбер турында уйларга кирәк, җәмәгател муслимин. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга бөтен хөкемнәр, бөтен гыйбадатлар, хаж булсын, ураза, закат, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга шушы дөньяда, шушы җирдә йөкләнгән. Әмма фақат намаз Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга Исра ва Ми'раҗ вакытында 7 күк өстендә Аллаһ субханаһу ва таалядан йөкләнгән. Никсен фақат намаз 7 күк өстендә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга йөкләнгән. Бу шушы гыйбадатның мөһимлеген, шушы гыйбадатка нинди игътибар белән килүен аңлатмыймы, җәмәгател муслимин? Әлбәттә. Әлбәттә. Һәм шушы гыйбадатның фазилатын Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям һәм аның сахабалар аңладылар. Шуңа күрә аларның намазлары бик зак иде. Бик зак иде. Әмма кызганычка каршы безнең намазларыбыз иң кичкенә сүрәләрне укып,
намазның зикрләрен әз генә әйтеп, ягъни субхана раббиял а'ла, субхана раббиял азим, шушы зикрләрне әз генә әйтеп, тизрәк намаздан чыгарга тырышабыз. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва сәллям әйтте, намазны гыйбадәтләрнең иң фазилатлысы, иң изгесе ул үз вакытында укылган намаз. Шуңа күрә җәмәгатул муслимин, үземә дә сезгә васыят итәм. Намазларыбызда озынрак сүрәләрне укып, күбрәк зикрләрне әйтеп, намазларыбызны озынайтырга тырышык җәмәгатул муслимин. Шушы вагыз белән үземә дә сезгә Аллаһ субханаһу ва тааля вагызланырга насип әйләсә иде. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.